Менә беренче гыйнвар бүген яңа елның беренче көне. Барыбызга да саулык, сәламәтлек, муллык, тынычлык, бәрәкәтлек бирсен. Илләребезгә тынычлык булсын. Авыру сырхаулар безне гел шикләтеп узатырган булсын. Менә минем авылым бүген шушындый халәттә утыра. Күршеләрем дә менә бик әйбәт. Матур итеп менә елка куйганнар. Нигез тыныч кына язга мине көтеп утыра. Аллаһ бирсә насыйп булсын. Менә монда да безнең чыршылар үсеп утыра. Тау башлары чыршылы. Авыл бик матур, тыныч монда. Бер нинди гауга да юк. Аллаһның рәхмәте.